Ваттан 21 ғасыр кинокомпаниясы Теләші районында төшерде. Бу районда яшәүчеләр сериалның берничә сериясы белән таныштылар да. Алай гына түгел, сериалда иҗат төркеме белән дә таныштылар. Тулырак Ләйсән Гайнуллина репортажында. Ниһаять, Теләші районының мәдәният йортында Алмаш сериалының беренче һәм икенче сериясын тәкъдим иттеләр. Теләші халкы беренчеләрдән булып сериалны күрү бәхетенә иреште. Безнең өчен һәр сериал бала кебек. Менә ана бүген туышы менә хәзер туачак. Ничек йөрер, ничек тәпиләр белән атлап китәр. Ничек менә бүтән күргән кешеләр аны ничек кабул итәрләр, белмим. Матур итеп үсәрме, булмасмы? Киләчәктә булырмы, белмим. Менә шуңа күрә бик тулкынланам. Авыл халкын, аларның тормышын һәм авылга кайтуның кирәклеген, һәм авылда эшләүнең кирәклеген, һәм менә бунда татар халкының йөрәге яшәшне күрсәтергә теләдек. Иң беренче безне менә дәртләндергән, безне эшкә омтылган менә безнең комиссияга, Татар теле саклау комиссиясенә Марат Гутшка рәхмәтен белдерәм. Һәм әлбәттә Мәгъдияттән булышкан Татнефть акционерлык җәмгыятенә бик зур рәхмәтле Наил Фатиш Магановка. Теләші җирлегендә төшерелгән фильм, авыл җирлеге, авылның яшәеше дип без бит инде Теләші якларына нигезләнеп төшердек барысында. Шуңа инде Теләші халкы үз авыл җирлеген менә бу җирне ничегрәк төшереп бетермәгәннәр дип әйтмәсләрме дигән борчу бар әлбәттә, ләкин кабул итәрләр дип калыйм. Саныйм, менә бер ярты сәгатьтән беләбез инде нәрсә икәнлеген. Тамашачылар арасында олысы да кешесе дә бар. Зал шыгрым тулы, бер генә дә буш урын юк иде. Залда утлар сүнде, экранда сериал башланды. Тамашачылар рәхәтләнеп көлде. Моңсу чакларда геройлар белән бергә сагышланып талдылар. Бу сериалны көттек инде. Чөнки менә җәй буе дип әйтерлек, ул безнең Алан авылында төшерелде. Аның күп өзекләре дип әйтим инде. Актер булу, кинода төшү, ул бик җиңел эш түгелдер. Дип уйлыйм инде, бигрәк тә бер җирдән икенче җиргә күчеп йөрисе бит инде. Шул яклары белән кыенлыгы бардыр дип уйлыйм. Ә менә үземә читтән карап торучы буларак процесс ошады. Сериал ике игезәк егет язмышы аша тамашачыларны авыл тормышына алып керә. Мин бүтән интервьюларда әйтәм, авыр булды, җиңел булмады, игезәкләрне уйнарга туры килде. Ул икеләтә авыр. Әмма дә ләкин бик кызыклы булды. Гаилә әлбәттә көтә инде. Алар минем һәр чыгышымны карыйлар, җитмәсәм дә телевизордан бу инде. Бик зур вакыйгалар өчендә, шулай ук авылда әниләр, туганнар барысы да көтәләр. Менә анда сериал ахырында убыша торган җир бар. Менә ансын әле пока әзерләнәм аңа. Плюс 30 градус исседә без эшләдек. Костюмнар киеп, галстуклардан, ботинкалар киеп, кешеләр инде ул вакытта шортик, футболкадан, майкадан җөргән вакытта без камера алдында гримнар салып, пудрлар сөртеп, тирләп пешеп, шул эшне башкарып чыктык. Яшь актерларның күбесе беренче тапкыр күп сериялы фильмда төшкән. Алар безнең белән хис кичерешләрен уртаклашты. Ландыш ролем әлбәттә инде күпмедер процент ул миңа охшаган. Ләкин шуңа да карамастан миңа җиңел булды дип әйтә алмыйм. Җиңел дә булды күпмедер. Күпмедер авыр булды, чөнки мин театр актрисасы. Театрда без шулай киң, иркен менә рәхәтләнеп, җәйлеп уйнарга өйрәнгән. Кинода бит ул башкача. Сериалда төшү ул беренче тәҗрибәм һәм шулай кешеләр белән бергә залда утырып зур экраннан үземне карау. Шулай ук минем гомеремдә беренче тапкыр һәм ул бик сәер, чөнки син гомумән сюжетны да карамыйсың. Үзеңне карап утырасың, дөрес уйнадыммы, дөрес уйнамадыммы дип шундый белмим, әлегә хис кичерешләремне аңлатып бетерә алмыйм. Бу минем өчен бик сәер. Экраннан үзеңне күрү ул әлбәттә һәр кешенең ниндидер бер хыялы һәм максатыдыр дип әйтәсең килә. Һәм әлбәттә үзеңне әти-әниләрең, туганнарың экраннар аша күрү ул һәр кемгә бер бәхет бирә торган мизгел дип әйтәсең килә. Татар киносы булгач бу тагын да яңа үрләр, яңа тәҗрибә һәм яңа шундый хыяллар дип әйтергә буладыр. Алмаш сериалы туган җирне ярату, анда яшәү бәхете, туган нигезнең кадере турында. Үз авылың, урамнарың, табигать менә кергәч бит инде чынлап та җентекләп, һәрбер җирен карыйсы килә. Ул менә бүген күз төшердем, кино барадыр, кызык карарга.
бик сыйфатлы итеп эшләнгән. Бар яктан да шулай ук халыкка да ошар дип уйлыйм. Ул табигать, дөньяның матурлыгына тагын бер кат сыкланасың. Бу авыл табигаты, авыл халкы, авыл яшәеше, аның үсеше, киләчәген күрсәтә торган фильм бу. Миңа кадрлар бик ошады. Бу ике сериядан менә яңадан тагын күрсәтсеннәр әле, авылыбызны күрик дип яңадан карыйсы килде. Шундый искиткеч бүтәннәргә ничек булгандыр. Минем үзем авылымның ватанпәрвәре буларак, миңа бу аеруча якын һәрбер кадрда авылның һәрбер күренеше, һәрбер шушында безнең төшкән артистлар безнең урамнарын таптаган. Сериалны караганнан соң артистлар белән фикер алышу булды. Кәрим Тинчурин театрында нинди кунак бүлмәсе